Alhamdulillah, Alhamdulillah, Alhamdulillah. All thanks is to Allah. Һәр вакыт үзегездән башлагыз, яхшы эшләр эшләгез һәм бөтен кешегә булышыгыз. Без бу дөньяда яхшылык эшләргә килдек һәм бу сезгә мәгълүмат булсын. Тапшыруыбызда бүген Мәскәүдән дә кунак бар. Ул Мәскәү татарлары штабы координаторы Гөлнара Яруллина. Гөлнара, исәнмесез? Исәнсез. Сезне күрүебезгә шатбыз. Мин дә бик шатмын сезгә инде тагын берничә тапкыр килергә. Әлхәмдүлилләh, һәр ел штабта без инде ифтарлар үткәрәбез. Бу елда без 10 ифтарлар үткәрдек. Алар инде бик күбесе, 5-се менә 10нан аларны активистлар үткәрде. Бу елда безнең минем өчен дә бу яхшы хәбәр һәм минем өчен бик зур ярдәм алардан. Алар үзләре акчаларын җыеп һәм кешеләрне җыеп безнең штабта шулай үзләре үздерделәр шул ифтарларны. 1100 лет назад Волжская Булгария установила ислам как государственную религию на своей территории. Это событие во многом предопределило создание уникальной российской цивилизации, соединяющей традиции Запада и Востока. Это важный праздник, ведь ислам по Волжье дал мощный толчок для развития культуры, которая внесла вклад в науку, богословие, литературу и искусство. Мәскәү бик зур шундый шәһәр, һәм анда безнең оешмабызда да активистлар бар. Алар инде Азербайҗаннан, Үзбекстаннан да күп национальностьлар да җыябыз һәм безнең шундый Конгресс татар дигән оешма бар һәм аларда без инде шулай итеп алар өчен дә ифтарлар узгырдык. Димәк, дуслык бәйрәмнәре үтеп тора, узып тора. Гомумән татарлар, милләттәшләребез, яшьләр ничек яши? Яшьләр бик гөрләп яшиләр Мәскәүдә. Безнең гомумән инде татарлар һәм башкортлар киләләр безгә. Безнең шундый студентлар, активистлар бик күп. Без инде менә, например, якшәмбе яшьләр кичәсен уздырабыз. Һәр якшәмбе без шундый студентлар өчен шундый якшәмбе кичәләрен уздырабыз.